Итак, марш! 13 февральдә Яңа шәһәр урман буенда Россия чаңгы юллары, бөтен Россия чаңгы узышлары кысаларында Татарстан чаңгы юллары акциясы узды. Җирлекләр, Искезә, Имбирный бистәсе мәктәп бинәмәләрендә дә чаңгычылар старт алды. Урман буенда 6000-гә якын чаңгычы катнашты. Беренче булып стартка көчле чаңгычылар басты. Хатын-кызлар 5400, ир-егетләр 10800 метр арага узышты. Хатын-кызлардан София Казинкова җиңүче булды. Икенче һәм өченче урыннарны Карина Шаронова белән Юлиана Изасимова бүлеште. Ир атлардан Раил Имамиев 1, Вадим Бирюков 2, Даниил Нихаев 3нче урында. Легкая трасса была. Кәефләр супер яхшы, чаңгы юллары һәм һава торышы да яхшы, ди София Казинкова. Спорт акциясендә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, укучылар, оешма предприятиеләрдә хезмәт куючылар, ветераннар, чаңгы спортын үз итүчеләр катнашты. 70-го года Чаңгы минем яраткан спорт төрі, 5нче класстан шөгыльләнәм. Зәйгә 1977 елда Буа районыннан күчеп килдем. Анда да чаңгы ярышларында катнаша идем. Зәйдә дә бер сезонда калдырганым юк. Татарстан чаңгы юллары акциясенә елда кушылам ди Фирдус Галимов. Бакча балалары һәм башлангыч сыйныф укучылары 500 метр арага узышты. Спорт чарасында Яктан Куңыз бакчасыннан 5 яшьлек Владислав Копейкин иң яше, 81 яшьлек Анатолий Юров иң өлкәне дип табылды. Чаңгы юлларына басучыларны Зәй районы башлыгы исеменнән район башкарма комитетчесе Эмиль Галиев сәламләде. Хочу пожелать вам. Чаңгы спортын үз итүчеләрне 39нчы тапкыр оештырылучы спорт бәйрәме белән котлыйм. Әлеге ярышта катнашучылар елдан-ел арта. Чемпионнар җиңүләре әлеге ярышлардан башлана бит. Чаңгы юллары уңыш һәм яхшы кәеф китерсен ди Эмиль Галиев. Сәхнәдә көчле чаңгычылар узышы җиңүчеләрен кутладылар. Һәр төркемдә финиш сызыгын беренче үтүчеләргә ярыш символикасы белән истәлекле брелоклар, баш киеме, медаль, грамоталар бирелде. Узышларда килүчеләрне шәйләп алу мөмкинлеге дә булды. Чарада һәр кем күтәренке кәеф, эшкә дәртәрмән алды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.